Күпчелек кеше әле яңа ел бәйрәм рухы белән яши. Күңелле вакыйгалар да дәвам итә. Казандагы Буа якташлык җәмгыяте районның Исәк авылы балалары өчен чыршы бәйрәме оештырды. Әлеге чара инде 5нче тапкыр уза. Парк янында үсүче зур чыршы тирәсендә булды бәйрәм. Программасы кызыклы итеп төзелгән, театралаштырылган тамаша да күрсәтелә. Кыш бабай кар кызы да килгән. Кышның төп тылсымчылары балалар белән чыршы тирәле әйләнделәр, җырлар җырладылар, уеннар оештырдылар. Роза Сабируллина әйтүенчә, авыл халкы бу чыршы әйләнәсендә очрашуны көтеп ала. Ирек абыйбыз безгә ел сайын шундый матур бәйрәм оештыра. Нинди генә салкын булмаса да, халык җыела, бәйрәм итә, балалар бу бәйрәмне көтеп алалар. Шулай ук әлеге бәйрәмдә яңа ел бүләкләрен уйнатуда традициягә кергән. Анда авылда яшәүчеләр дә, читтән кайтучылар да үз бәхетен сыный ала. Быел да төп приз мобиль телефон иде. Аны яңа ел каникулларына авылга кунакка кайткан Камилә Исхакова отты. Я сначала испугалась, вообще думала, что ничего. Мин бер нәрсәдә отмам дип уйлаган идем. Телефон уткач бик шатландым. Аны яңа ел бүләге итеп, инеме бүләк иттем. Ирек Закиров әлеге чараларда авылның киләчәге дип карый, чөнки авылда тормыш гөрләсә, бәйрәмнәр булса, читтә яшәүчеләр кеше ватаннарына ешрак кайтачаклар. Авыл халкы өчен зур вакыйга бу. Бала-чагалар яратып келер, уйныйлар, күңел ачалар. Авылның тормышын ямьләндерү өчен, авылның тормышын җанландыру өчен бу эш. Бәйрәм кунакларын ачык һавада зур Казанда әзерләгән пылау белән дә сыйладылар. Үзешчән сәнгатьтә катнашучылар аларга матур чыгышларын бүләк иттеләр. Рөстәм Әхмәдуллин, Сирин Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.